Әни, сине нинди җилләр йыкты? Хәер, моны нигә сорашам? Җиңелрәк яшәр идең бәлки, зарлар түгеп ешарак еласаң. Еламадың шул син, еламадың. Булганда да яшәү бик авыр, кайчагында бәлки җирне тырнап елаулар да кирәк булгандыр. Ә син һаман эшли генә белдең. Яшь түкмәдең, бары тир түктең. Дөньяларны бераз турайтыйм дип, көнне-төнне белми бил бүктең. Тураймады ләкин дөньялары, бөгелсәң дә җиргә кадәрле. Тормыш сине көлтә итеп сукты, тормыш сине җилдә җилгәрде. Елый алганнарның кайгылары яшьләр белән бетте юылып. Синекеләр бәгырь түрләренә ташлар булып барды җыелып. Ник соң әни ныграк еламадың, чыгармадың тышка зарларың? Күпләр белмәделәр йөрәгеңдә нинди утлар дөрләп янганын. Фәнис Яруллин.